Казанның Субаш авылы клубында Теләче керәшеннәре айлыгын тантаналы ачу чарасы узды. Кичәне Теләче керәшен иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Петр Чернов ачып җибәреп, айлыкның кирәклеген, кызыклы һәм бай программа әзерләнгәнен әйтеп узды. Айлыкның кирәклеге безгә чыннан да күренде. Ни өчен дигәндә менә барландык, топландык, онытылганнар күтәрелде. Шулай ук күбәйләр искә алынды. Бик зур рәхмәт. Әйтәсем килә үзебезнең керәшен җәмгыятенә. Чынлап та безнең районда алардан башка бер генә чарада узганы юк. Чөнки һәрбер район үзенең матур традицияларын, матур җырларын, биюләрен күрсәтәләр безгә. Һәм дә инде 13 районны үткәрдек. 30 март көнне Чаллы керәшеннәре айлыгы йомгаклау концерты булып узды. Инде 14 район булып Теләче керәшеннәре айлыгы булачак. Kreşinler ilk az kalıp para, yuvalarımız bütünlerini, yaşlarımız bizim yuvalarımız, kreşin yuvalarımız bütünler. İlk bırakmak, kreşinlere, aldan verirler. İller juvarız, bütün paralı, şirende şirkatlarız, öncülerine juvat, öylerinin maturlar kuyarız. Aldan sonra millet pasta, kütübet, yani pasta hatta millet bizden bulaga bir şey var, ciddi Allah anasına izge kadar bitirgen kun dip atala. Sizge beyrem. Şu çoğu katnaşasızmı şaralarda? Kayıplar bilgili. Beyrem bir kışadı, bir kıştelikli, bir kenarlı, kreşinden bütün yılaları iske alındırdım, tradisiyaları bu kişide iske alındı. Bir ustaydım sunar, yanıştegenler. Rahmet yazışçılarga, rahmet katnaşучыларга barkına da bizning kreşin yılalarımızı saklap tutalım. Шулай итеп, интернет киңлекләрендә апрель айы дәвамында районыбызда яшәүче керәшен карындашларыбызның көн күреше, мәдәни мирасы, авыллары һәм фольклор коллективлары турында сөйләнәчәк. Айлык 28 апрель көнне Казанда җырчы Җәкәү йортында бәйрәм концерты белән тәмамланачак.